Biz birisi, ikisi, üçüsü günü Tatar avulları, şmekerleri, fermerleri Rusya boylap Kazanğa yılı bizlerin 7. forumlarını uzduralar. Köpçülük kişilerine çıkış yazıcılar kimler Üstüre, azatını şikerte hem indi üzi satırga ürengen. O kişiler sizin allarınızda çıkış yazarlar hem fikir alışırlar. İkinci yaktan biz bugünkü işimizde şunday formatka koyulga bulduk. Переработка, реализация на примере пчеловодства, умартачылык. Кайбір кіші оптырар да, умарта нәрсе енді ол. Умарта сырысың да, бала ерті баласың да, 3 литрласы балының 1500 сом тұра, шуны ел бойла шығып сатасың дей. Шуның білән умартачылық тәмам. Yok, біздің бик көркем бір фирмамыз бар, Пермь өлкәсендә. Ол фирма атала Тинториенді. Ол бүгін умартачылық продукциясынан 200-ге якын азық-түлік шығарып, 15-леп илде сата. Біз оларға да сөз берерміз. Әмі ләкин шеккіне болмасын, біз бит Татарстанға жиылды. Шуңа күрә кооперация сөзі, райпотребсоюз сөзі, һәм киләчәктә ничек итеп ойышу, эшләү юнәлешләре. Әлбәттә, безнең бу турда фикер алышу булырга тиеш, Татарстанда ул ничек бара. İkincisi umартачылык дисәк, Татарстанда да дәүләти дәрәҗәдә умартачылык хуҗалыклары бар, һәм аның оешмалары бар. Аларны да тыңлап китәрбез. Инде аннан соң менә Тинториенга күчеп һәм башка иптәшләргә сүз бирербез. Реализация дигән темада инде, сауда итү дигән темада, даже без монда Кытайдан да бер милләттәшебезне чакырдык. Безнең күп кенә фирмаларыбыз Кытайга да чыгып, үзләренең продукцияларын җитештерген азык-түлекләрен сату белән эш итә башладылар. Әни эшләп сатмашлар. Анда миллиард ярым кеше бар. Көн сайын ашарга телиләр. Шуңа күрә без ул турда да фикер алышырбыз. Иң беренче сүзне минем биреп китәсем килә. Райпотребсоюз председателенең җитәкчесе Татарстанның Сәмигуллин Фаяз Сәлимович. Рөхсәт итегез. Потребсоюз сегодня это многоотраслевая система, которая выполняет значительную работу в части потребительских услуг сельского населения республики, решая в большей степени социальную задачу. В целом, в целях дальнейшего развития потребительских операций Республики Татарстан заключено соглашение социально-экономического сотрудничества с Интерсоюзом России на 17-21 годы. Кабинетом министров Республики также утверждена концепция развития и план мероприятий по ее реализации. Определены конкретные обязательства правления Татпотребсоюза, Совета с Интерсоюза, правительства республики. По итогам деятельности за прошлый год населению оказан совокупный объем услуг на 23 миллиарда рублей, что соответственно 112% к предыдущему году. Достижению таких показателей способствовали серьезная помощь, оказываем прежде всего со стороны президента Республики Александра Валерьевича, Кабинета министров Республики. Возмещены в 2017 году затраты на сумму около 60 миллионов рублей по доставке товаров первой необходимости в населенном пункте, который расположен за 11 километров от районных центров. Обеспечено строительство 53 пунктов комплексного обслуживания населения по программе «Сельский магазин». Данная программа у нас в республике работает по восстановлению торговых точек, и где охвачено этим магазином около 11 тысяч жителей республики. Субсидировали затраты на приобретение технологического оборудования и специального транспорта по программе 40/60. По этой программе мы смогли почти целиком обновить свои основные средства, это технологическое оборудование на цехах по переработке сельхозпродукции, а также на увеличение закупочной цены животноводческой продукции у сельского населения в виде, у нас шерсть, кожевенное сырье и животное выделяется около 30 миллионов рублей. В части такая же сумма выделена и на этот год. Возмещены расходы по проведению ярмарок, оказываем ряд других видов финансовой помощи. Мы, начиная с сентября по декабрь, еженедельно в городах, это именно в Казани, в Челнах, да и в других населенных пунктах, проводим сельхозярмарки. И вот на возмещение наших убытков по ГСМ на транспорт также выделяются такие средства. Наиболее социально значимых видов услуг
является у нас как уж и актуально сегодня, это заготовительная деятельность потребкооперации. Мы его не растеряли за последние годы и наоборот увеличиваем. Заготоворот за прошлый год составил 8,3 миллиарда. И основная задача, значит, у нас дойти до каждого двора, взять там излишки, что есть продукцию, реализовать именно денежное выражение вернуть. Так с каждого двора по прошлому году получил 24 тысячи рублей. В этой отрасли самые большие резервы и неиспользованные возможности. Соответственно, в ряде районов это показатели высокие, но и республика большая. Есть районы, где, конечно, мы еще и не дорабатываем. Мы тоже свой адрес принимаем. Мы думаем, что указанные районы мы в этом году можем поправить. Только за счет увеличения ставки субсидирования заготовок шерсти от населения в отчетном году собрано 710 тонн по 25 рублей за килограмм. Ранее, значит, в те годы было 10 рублей. Мы смогли селянам, значит, выручить около 18 миллионов рублей на данном виде заготовок. В этом году планируем довести объем заготовок шерсти до 840 тонн, до 850 тонн на сумму 22 миллиона рублей. Ну и, как я сказал, система многоотраслевая, основное звено – это его производственная деятельность. Что заготавливаем, мы у себя производим и дальше идем в розницу реализовывать. Производственные предприятия потребкооперации носят свою помощь в обеспечении сельского населения собственной продукцией. Доля их в структуре розничной товаровой торговли, что мы торгуем, это 30% нашей собственной продукции. Но задача, конечно, в этой отрасли была поставлена президент 35%. Мы, конечно, в 2017 году не доработали, но что обязуемся в этом году подтянуть. На 2017 год произведена продукция на сумму около 3 миллиардов рублей. С ростом 112% в предыдущем году. Над выполнением данной программы на сегодня работают у нас коллективы 38 пекарен, 18 цехов по производству макаронных изделий, 26 цехов по производству кондитерских изделий, 7 цехов по переработке мяса, колбасного цеха, участки по переработке рыбы в количестве 10 единиц и 9 цехов по розливу безалкогольных напитков по республике. Финансовые результаты деятельности потребительских обществ в основном в этой отрасли, от их успешной работы зависит эффективность деятельности самого райпо. Хотя они работают в разных, на сегодня, сами знаете, очень жесткой конкурентной среде. Наиболее эффективно работают у нас производственные предприятия Бугульминского, Буинского, Заинского, Алексеевского районов. Республика большая, а эти вот районы в этом направлении являются для нас примером. Деятельность этих предприятий убедительно показывает, насколько они важны для сохранения потребкооперации населения. В целом, для сохранения производственного направления отрасли требуется на сегодня, конечно, серьезная реконструкция. Необходимо заняться внедрением наиболее прогрессивных энергосберегающих технологий, особенно в цехах переработки мяса, консервации овощей, фруктов, ягод. Конечно, эти цеха у нас прекрасно в те годы работали, когда был товарный дефицит, но сегодня, когда везде все есть, полки ломятся от продукции, нам, конечно, в этом направлении надо будет менять немножко работу. Тут работать и с ассортиментом продукции, но и с качеством, и с фасовкой, как вот было сказано. Торговая деятельность, наше направление одно, это также направлено на социальную поддержку сельского населения. Реализовано за год товаров на 11 миллиардов рублей с ростом 110%. Огромная потребность в выездной торговле. В этом году нами обслуживалось 510 населенных пунктов. Правительство в этом году, значит, также обязывается возместить у нас наши затраты за 11 километров, что мы малонаселенные пункты охватываем, доходим до них на 56 миллионов рублей. Есть такая программа. И уже вот вчера началось движение по выделению нам, значит, около 75 автолавок, чтобы охватить полностью всю республику, те, где нет стационарных магазинов, и обслужить население. Потребкооперации – главная составляющая на всех производимых ярмарках, как уж я сказал, которые мы проводим, важным социальным проектом, который является. Значит, здесь у нас и цены доступные, и качество, сами знаете, свежие на ярмарках. И в этом направлении у нас также работы будут продолжены. Недоработки систем потребкооперации, значит, имеются очень полярные результаты деятельности разных районов. Но это тут и человеческий фактор, и руководители,
разных районах потребок, сами знаете, может что-то где-то не так, не доработали. Поэтому поезд, скажем, эшелон показателей растянулся больно. И, наша задача обеспечить ежегодно, значит, это и на сегодня такая программа. У нас вот прошли наши мероприятия, форумы с Интерсоюзом, где мы приглашали 68 регионов России. Здесь у нас были, нашим опытом поделились. Вот недавно в том месте мы в Ульяновск выезжали, посмотрели, как они работают. Хочу сказать, что общение у нас с регионами есть, совместно работаем. И по выставкам наши коллективы по общественным там выезжают и в Испанию, и в Германию, и в Эмираты, в общем, Министерство сельскохозяйства, где какие мероприятия проводят, мы там, в переднем ряду. И здесь мы находимся на 4-м этаже. Пожалуйста, если какие вопросы, буклеты, все это, можем общаться эти дни. Мы там весь аппарат Татпотребсоюза находится и работает здесь, в здании Министерства сельскохозяйства на 4-м этаже. У меня вот примерно рус тілінде туры келгенде, ертеге айтсаңыз, татар тіліне шығыс жасадым. Салимович бізге бек матур етіп аңлатып кетті Татарстандағы барған ішлер турында. Әлбәттә, Татарстанда шынында бек көп іш башкарыла. Алла насип етсе, ертеге шушы бинада Татарстанда бар безнең ассоциация фермер и крестьянств подворий Татарстана. Шуларның съезды булачак монда. Сез килгәндә дә истә тотып, чөнки булар барсы да бер тема, бер проблема. Без Татарстанда эшли алган әйберләрне бәлкем сез кайдадыр эшли алмыйсыздыр, бәлкем сез эшли алган әйберләрне без бәлкем Татарстанда эшләп бетерә алмыйбыздыр. Юнәлешләр төрле, суллар төрле, шуңа күрә бер-беребездән өйрәнербез. Хәзер мин сразу Россия регионнарына күчер идем. Менә Пермьдән килгән иптәшләргә сүз бирәсем килә. Эмас. Тенториум турында. Бу ферма турында кыскача гына әйтеп китәм. Кайчандыр Раил әфәнде, менә алар турында укыган бар. Кызлары авыргач, төрле лечениялар белән эшитеп карыйлар да, иң азактын гына апитерапияга, ягъни бал кортының энәсе белән чактырып, сәламәтләндерү усулына киләләр һәм кызларын сәламәтләндерәләр. Менә шушы умартадан башланган әйбер бүген зур бер яңа дөньяда аналог булмаган заводка әйләнеп 200-дән артык продукция җитештерә. Менә башка төшсә, башмакчы булырсың диләр мәле татарда. Кайчандыр сәламәтлек темасы зурдан алган булган бу гаиләгә. Аллага шөкер, Раил әфәнде Хисмәтуллин бүген үз гаиләсе белән 17 илгә якын продукцияны чыгарып, сәламәтләндерү вазыфы белән шөгыльләнә. Сам сказал достар, мен совершенно рус тілінде әзірлендім. Çünkü рус тілінде әзірлендім. Сегодня в условиях жесткой конкуренции в авангарде может идти только тот, кто производитель продукции, который обладает передовыми научными технологиями и разработками. Для этого необходимо иметь целый ресурс, комплекс ресурсов. Это команду исследователей-разработчиков, профессиональных технологов и новейшую материально-техническую базу. Завод Тенториум был спроектирован как единственный в мире профильное производство для переработки всех известных видов продукции пчеловодства. Благодаря такому подходу мы реализуем бережные технологии переработки апикомпонентов и сохраняем все их свойства, которые им дала природа, ну и, соответственно, пчела. Одним из главных преимуществ завода Тенториум Роланд – это полный цикл производства, начиная от переработки продукции пчеловодства и заканчивая изготовлением готового продукта с высокими потребительскими свойствами. Все это происходит в одном месте. Все для того, чтобы создать безопасный, полезный и уникальный продукт. Предприятие было спроектировано и построено немецкими инженерами. То есть у нас было свое техническое задание. Мы нашему генеральному подрядчику поставили задачу сделать такой завод, чтобы перерабатывать продукцию пчеловодства именно так, как нам надо. И так, как больше этого никто не делает. Завод практически полностью автономный. На стороне мы покупаем только газ. Все остальное производим мы сами. То есть своя газогенераторная установка нам дает электричество, тепло, холод. Вода поступает к нам из наших же скважин, которые находятся также на нашей территории, нашего предприятия. В производстве мы
уделяем большое внимание системе контроля качества, то есть мы сертифицированы на соответствие международному стандарту ISO 22000 и полностью соответствуем принципам HACCP, то есть это международная система обеспечения безопасности пищевой продукции. Основным направлением производства Тинториум является выпуск физиологических пищевых продуктов и косметических средств на основе продукции пчеловодства. Ассортиментный ряд насчитывает более 200 наименований продукции. Продукты пчеловодства, которые мы используем у себя, такие как, само собой, это мед, маточное молочко, пчелиный яд, перга, пыльца, подмор, хитозан, воск и прополис. То есть мы перерабатываем все. И наш ассортимент, он постоянно выполняется новыми уникальными продуктами. В основном ассортимент компании предоставлен натуральными медами, медовыми композициями, дрожжи с продукцией пчеловодства и с фитокомпонентами, то есть с растительными компонентами, сиропами, бальзамами, концентратами напитков, оздоравливающими крем-мазями на жировой основе и на водоэмульсионной основе. Все производственные процессы на нашем заводе максимально автоматизированы. Это современная исследовательская лаборатория, автомат для производства дрожжей Дриам, автоматическая установка для варки сиропов и купажирования медов Руланд, автомат по производству воска жировых кремов, установка экстракции, автоматические фасовочные и этикетировочные линии, а также установка сушки полуфабрикатов. Для чего нужна эта автоматизация? Для того, чтобы была постоянная повторяемость качества. То есть из партии в партии все показатели продукции должны быть одинаковыми, для того, чтобы не обмануть ожидания потребителей. У нас происходит постоянное обновление производственных мощностей завода в связи с наращиванием объемов замещения импортных пищевых и косметических товаров отечественной продукции, превосходящей их по качеству. Компания Тинториум удостоена ряда международных наград за инновационные разработки и эффективное ведение бизнеса. Продукция компании постоянно отмечается знаками 100 лучших товаров России. Для производства нашего продукта мы используем новейшие технологии на основе более чем 40 патентов и с использованием научных разработок. В 2016 году на заводе Тинториум состоялся запуск линии по производству космецевтических средств. Новейшие технологии и оборудование позволяют компании производить безопасные, эффективные, соответствующие современным стандартам качества продукции для красоты и здоровья. Основу продуктов для красоты составляют высококачественные ингредиенты, эффективность которых доказана наукой. Натуральное сырье для производства эффективной косметики мы получаем на своем агрокомплексе Тинториум, который располагается вдали от оживленных магистралей, более чем в 100 километрах от Перми, в экологически чистом районе Пермского края. И эта площадка, которая была открыта в 2016 году по производству космецевтических средств, стала стартовой площадкой для выпуска серии продуктов с Авателя. Это эксклюзивный ингредиент, передовая инновационная разработка компании. Свое название этот ингредиент получил от латинского «овум», что означает «яйцо». То есть мы освоили технологию получения Авателя методом холодной экстракции из желтка перепелиного яйца. По сути, мы извлекаем масло из перепелиного яйца. Название ингредиента, сам компонент и технологии запатентованы и являются нашей интеллектуальной собственностью. И сейчас завод Тинториум демонстрирует эффективность имеющихся комплекса условий и ресурсов. Производство завода – это высокий технологический уровень и потенциал для дальнейшего развития компании Тинториум. У меня на этом все. Biz barımızda avulda turgusan kişiler olarak birbirine bilemizdir. Bizning burunqu zamanlarda, rivalisiye kadar avullarda imamlar, mullalar varsa da umarta tutkanlar. Umartaşılar bulganlar. Hani siz işte bilesizdir. Bu Tatar'ın medeniyetine kirgen, singen eydir. Şuna göre bu umartaşılık teması bir ayrım yöneliş olarak bizning milletimizning işinde zor çağrışta bir kat iştirdi buyum. Hem bu temana biz günden gün köprek uzalımızda bu problemlerini koytaratan buluruz. Üzümüzge kapiriyot için, ilim tekrar için partnerler sayısıdır zergat işimiz. Hazırında ben Tatarstan boyunca da bizning bu yönelişte etken idim. Umartaşılık yönelişinde yaşam barışı ministerlik karşısında iptaşlarımız var. Oluna diyorlar Rinat Medulhakoviç. Bu kıskacağına sizni tanıştırıp getir. Hem Ferit Efendi, şu ministerstvo yönelişte yaşam barışı ama söz veririz. Исәмсез, хөрмәтле килүчеләр. Без инде монда республикада безнең бар оешма управление по пчеловодству дип атала. Хәзер үзгәрдәс генә управление аквакультуры и пчеловодства дип атала. Безгә куштылар
аквакультураның да. И біздің шул ұйышма шөгыльләнә инде умартачылык белән и балыкчылык белән инде. Бүгенге көндә безнең республикада умарта буенча бар 257 меңнән дә артыграк умарталар. Бар 43 муниципальный район, шулардан һәр районда определенное количество кортлар инде умарта кортлары. Без кыскача гына әйтәм, быел 16-17 жылда быел түгелендә җыйдык товарный бал 7000 тонна. Безнең шуңа күрә, в принципе, сырьевая база бар. Безнең проблема республиканың как бы түгел, умартачының проблемалары в чем? Без не можем, как Әфәнде әйтте, не можем предоставить свою продукцию в товарном виде. Безнең она идет как сырьевая база по цене недорогая и нет товарного вида. Поэтому безнең стремление сегодняшний день умартачыларында, безнең стремление, чтобы создать какой-то определенный товарный вид, товарный бренд, чтобы преподнести наш товар лицом не только безнең илдә, но и чит илләрдә. Но краткий обзор инде полностью республика буенча һәр безнең әйтер Фәрит Вәлиуллович. Если вопрослар булса, анысын әйтерсез безгә. Хөрмәтле президиум, конгресста катнашучылар, чакырылган кунаклар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам үзенең хадисләрендә бал ашарга куша. Аның әйткәнчә, бал ул ризык буларак кына түгел, ә бик күп авырулардан да буларак файдалы. Хәзерге көндәрдә пешерелгән ризыкларның иң таралган берсе чәкчәк. Чәкчәк бары тик умарта балы белән генә пешерелә. Безнең татарлар чит төбәкләргә кунакка барсалар, күчтәнәчкә чәчәк алып баралар, чәкчәк алып баралар. Мондый күчтәнәчләр инде беркем дә йөз чиерми, кире бормый, вакыт-вакыт яшыйлар. Төрле мәгълүматлар буенча балкортларның җир йөзенә барлыкка килүенә 30 миллионнан артык ел узган. Безгә мәгълүм булганча, кешелек дөньясы җир йөзенә бары тик 3,5 миллион ел элек кенә килгән. Димәк, балкортларның тарихы кешелек тарихыннан күпкә зуррак. Менә шул сәбәпле агрысы галимнәр балкортларның серләрен тулысынча ачып бетерә алмыйлар. Бүгенге көндә умартачылык фәнендә ачылмаган серләр бик күп. Кешелек җирдә барлыкка килү белән балкортларның эшчәнлегеннән файдалана башлаганнар. Борынгы кешеләр балкортларның ясын табып балын алып башлаган. Элекке заманнарда умарта кортларының ясын табып, аны туздырып кына бал алсалар, шуңарак инде балкортларын кирип ясарлык итеп агачларга куышчылык дип атала торган әйбер ясыйлар. Алар бу куышлы агачка билге ясап, анда җыелган баллардан файдаланганнар. Бу чорда умартачылык дип атала. Ул умартачыларның иң гади төре булып тора бүгенге көндә. Гади генә әйтеп әйткәндә, ул умарта кортларын булып тора. Башка җәнлекләрне аулаган вакытта ул җәнлекләрне үтереп, аның ите белән яки тиресе белән файдаланса, умарта кортларын аучылар шул балкортының гаиләсен табып, аны үтереп балыннан файдаланганнар. Бөтен дөньяда бу төрле информация бар. 35 миллион корт гаиләсе бар дип санала. Шуның 3 миллион тирәсе Рәсәйдә, бездә рәткап кагыш әйтеп киткәндә истәнгән булсагыз 257 меңнән артык. Шул 257 меңнең 90% артыгы шәхси хуҗалыкларда. Республика районлаштырылган нәселе корты үсетелә. Шулар içində 2010 елда чыгарылган Татарстан тибе нәселе кортлары үсетелә. Кортчылык тармагын алга өтерүдә Республикасы химия, Казан ветеринар академиясе галимнәре өлешләре зур. Бүгенге көндә управление галимнәр ярдәме белән Татарстан нәселе кортлары чыгару өстендә эш алып бара. Бал кортларының файдасы умартачылыктан алган продукция, без карап чыктыгыз, бик күп продукция чыга. Бал, тома, балавыз, корт агуы, бу бик күп продукциялар белән генә чикләнми. Авыл хуҗалыгы культураларның чәчәкләрен сөркәләндерүдә балкортларның өлеше бик зур. Галимнәрнең исәпләп чыгару буенча балкортларның авыл хуҗалыгы культураларын сөркәләндерүдән китергән файдасы балкортлары биргән продукция файдасыннан күп тапкырга артыграк. Сөркәләндерүнең 80% балкортлары башкара. Республикада ил өчен авыл хуҗалыгы культураларының уңышын арттыру мөһим булса, хәвәскәр умартачы өчен күбрәк табыш алу кызыклы. Билгеле булганча, умартачылык бер качан да зыянга эшләми. Менә үзенең борчу мәшәкатьләре белән тагын бер хуҗалык елы үтеп китте.
Біз бүгін Конгресста узган 2017 жылда башкарылган эшлерге йоңгак жасап кете алабыз. Республика омартачылыкны үстерүү боюнча Россия төбөктөрү арасында алдыңғы орындарны алып тұра. Узган жылда кортчулук өлкөсүндө ишкен көрсөткүчлөрүбүз түбөндөгүчө болду. Барлык кортлуклар саны 15 мыңга якын. Бу простой цифр гана түгел, 15 миң ауылда яшәүче 15 миң кеше эш белән тәэмин ителгән дигән сүз. Тулысынча или ярым ярты. Барлык күмәк хуҗалыкларда, КФХларда кортлуклар кимеп бара. Шәхси хуҗалыкларда кырта арта шуңар күрә безнең 101%-ка җитте барлык кортларның саны үткән ел белән чагыштырганда. Корт семьясын айтып киттек, 257-258 миллионга якын, бу 2% бал җитештерергә 6,8 мең тоннага якын товарлыклы бал җитештерәбез. Бер гаиләгә бу 28 килограмм, 103% үткән ел белән чагыштырганда, 2017 ел белән чагыштырганда. Сатылган продукциядә акча кереме 2 миллиардтан артык. Бер корт гаиләсенә 8100 сум туры килә. Бал кортлары башка хайваннардан, кош кортлардан айырмалы буларак үзләренең хуҗаларын танымыйлар. Шуңа күрә омартачылык белән шөгыльләнә башлаган кешегә бу эш буенча техника куркынычсызлыгы кагыйдәләрен һәм бал кортлары гаиләсенең ясын карау тәртипләрен белергә тиеш. Бу кагыйдәләрдән йөзләрчә еллар буенча бик күп омартачыларның тәҗрибәсе нигезендә тупланган. Кортларның ачуын чыгарып, аларны омартачыны чыгарга мәҗбүр итү сәбәпләренең түбәндәгечә кыска гына әйтеп тукталып китәргә кирәк. Bizim tümenler kildiler mi kemanda? Tümen ülkesinde pramышленный пчеловодство деген тема yönelişinde iş başladılar. Анда зур платформаларга куеп, 25-шер, 60-шер, 100-шер bir uyada şunday kurtlarını карау темасы. Аны даже ayırtığı da sentrifuga bilen түгел, терморегуляция һәм угловой яңа технологиялар белән балны агызып алу форматында гына. Менә алар bir yönelişне алганнар. Опыление, bu тоже зур бизнес. 15%-ка җитештерүне күтәрә. Һәм алар фермерлар белән килешүләр төзеп, менә бу тартмалар, зур тартмалар, алар тәкърмәчләргә куелган. Накалиос аларны алып барып, опыление белән шөгыльләндерү, договорлар төзү һәм бу юнәлештә бизнес оештырганнар. Үзләренең шушы Төмән өлкәсендәге фермерлар ассоциациясы эчендә. Менә бу әйбергә дә игътибар итәргә кирәк, чөнки опыление темасы ул бик актуаль тема. Татар милләтенең культурасына кагышлы тагы бер юнәлеш бар. Татар бит ул һәрвакытта да үзенең тереклек итү урыны итеп су буйларын сайлап алган, елга буйларын. Гомумән тереклек дөньясы су буена тартыла. Менә шуңа күрә нишендер безнең милләттә кошчылык, каз, үрдәк һәм башка кош-корт үрчетү борынгыдан килә. Белмим, башка милләтләрдә бар микән, татар үзенең әле казымәсе дигән бәйрәмен дә белә. Шуңа күрә безнең Татарстанда да Рамаевский ферма, алар 3 миллионга якын яңа технология белән үрдәкләр үсетәләр. Менә Хамадишин Ирек әфәнде Мөслим районыннан казлар үсетү белән шөгыльләнә күп күләмдә. Һәм ләкин казны үсеткәч бит аны эшкәртергә дә кирәк. Ул бик катлаулы әйбер. Шуңа күрә мин Ирек әфәнде сезгә сүз бирәсем килә. Менә татар су буенда яши торган татар әйбер кош-кортчылык белән ничек шөгыльләнә микән? Нинди технологиялар бар микән? Каклаган казын онытмады микән әле татар җитештерә микән? Хәерле көн, хөрмәтле конгресста катнашучылар, милләттәшләр, дуслар. Кыскача гына үзем белән таныштырып китәм. Мин Татарстанның иң гүзәл пычмагында урнашкан Мөслим төбәгеннән Ирек Хамадишин булам. Менә инде 14 ел дәвамында авыл хуҗалыгын үстерү белән шөгыльләнәм. Шул ук вакытта Татарстанның кошчы фермерлар берләшмәсендә җитәклим. Кошчы фермерлар союзы дип аталайды. Безнең Мөслим районы үзенең күренекле кешеләре, олуг адипләре, шагыйрь-шагыйрәләре, уңган эшмәкәрләре һәм гүзәл табигате белән бөтен Россиягә билгеле төбәк. Алай гына да түгел. Без җирлегебездә эшләүче кошчы фермерларны Россия төбәкләрендә яхшы беләләр. Безнең продукцияне бөтен Россиядән килеп алалар.
Бүгін Татарстанда Россия көлемінде ауыл хуҗалыгын, фермерлік харакатын үстеру, яңа җитештерүү юнәлешләрен барлыкка китерүү өчен төрле программалар кабул ителә һәм тормышка ашырыла. Әлбәттә, бу программалар, бу ярдәмнәр без фермерларга яңа эшләр башлаган эшләребездә яңа алымнар кулланырга зур ярдәм итә. Сүздә юк, фермер булу җиңел түгел. Нинди генә юнәлештә эшләсәң дә, әлеге юнәлешнең киләчәген яхшы белергә, һәрвакыт яңалыклар белән танышып барырга, заманча технологияларны даими өйрәнергә кирәк. Шулай ук үзең җитештергән продукцияны эшкәртү һәм сату фермерның төп максатларының берсе булып тора. Шуңа күрә дә мин фермер буларак бүгенге көндә алдынгы технологияларга йөз тотып үз эшчәнлегемне алып барам. Хәзерге вакытта күпчелек фермерларыбыз җитештергән продукциясын кая куярга белмәй. Күпләребез икмәк, мал туарына һәм кош-кортны эшкәртмичә арадашчы эшмәкәрләргә яки безнең якта Азәрбайҗаннарның бик елгыр егетләренә ачылга гына биреп җибәрә. Соңгы елларда фермерларыбыз кооперативларга берләшеп, хөкүмәтебез авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәме белән мал туар, кош-корт суyu цехлары төзелдылар. Артта калган методлар белән суелган малларның үз кыйммәте бик кыйбат, аның сыйфаты да бик яхшы. Бит санитар нормаларын саклап, яхшы җиһаз белән эшкәртелгән, дөрес итеп суытылган яки үстеп катырылган, мотор пакетларга салынган, киселгән итнең сыйфаты яхшы була. Аны югары бәягә дә сатырга мөмкин. Хөрмәтле коллегалар, шундый кош-корт суя һәм эшкәртә торган кооперативны җитәклим мин. Фермерлык эшчәнлеген 2004 елда башладым. 10 мең тавык үстерүдән башлап җибәргән идем. Бүген инде хуҗалыгыбыз 110 мең тавык, 60 мең үрдәк, 15 мең каз үстерә. Фермерлык хуҗалыгын үстерү максатыннан инкубатор, суyu эшкәртү цехы төзелде. Нәтиҗәдә без бүген бер сезонга 130 мең бәбкә генә чыгарабыз. Суyu эшкәртү цехында элек кул белән суйганда көч-хәл белән 2000 каз суеп эшкәртсәк, хәзерге вакытта үзебезнең 14 мең казны суйдык һәм фермерларга 11 мең баш казларын эшкәртеп бирдек. Бу хәзерге көндә Бөгелмә шәһәре кошчылык фабрикасының 50 мең тавыгын суyu эшкәртү белән шөгыльләнәбез. Аларга шундый хезмәт күрсәтәбез. Бүген безгә һәм башка кооператив чыгымнарына күбрәк каз үстерергә мөмкинлек барлыкка килде. Казларны эшкәртүнең үз кыйммәте кимеде. Күпләп үстерсәк ничек суеп бетербез дигән курку бетте. Без аны очрак хакка сата башладык һәм базарда итебезгә сорау артты. Хәзерге базар шартларында итне дөрес технологиялар кулланып суеп эшкәртү генә аз. Казларыбызны ыслап та, каклап та, кисәкләргә бүлгәләп, вакуумлап, мотор этикеткалар ябыштырып сатырга да өйрәнеп киләбез. Ягъни культуралы сату серләренә дә өйрәнергә вакыт җитте. Безнең өстәмә табыш алырга, сатып алучыларга югары сыйфатлы тәмле ризык тәкъдим итәргә мөмкинлек барлыкка килде. Әйтеп үткәнебезчә, фермерлык эшчәнлегендә яңа технологиялар кулланып эшләү белән бергә яңа алымнарны да кулланмый һич мөмкин түгел. Чөнки әлеге алымнар җитештергән продукцияны сатуны киңәйтергә, финанс мөмкинлекләрен тагын да үстерергә мөмкинлек бирә. Кооперативларга берләшеп эшләү алымын кертүдә шушы максатларны күздә тота. Бер-берең белән хәбәрләшеп, эшләрне бүлешеп эшләү отышлырак. Аннары кооперативка менеджер яки башка бер кешеләрне дә чакырырга да мөмкинлек була. Сату алу чылбырында алар безгә караганда яхшырак аңлыйлар һәм сата да беләләр. Берләшү зур җитештерүчегә дә, вак җитештерүчегә дә бик файдалы дип шатлыйбыз. Кооперативка берләшмәсә фермер бер үзе генә үзенең продукциясын сату нокталарына даими рәвештә бирә дә алмый, аның сакларга, эшкәртергә дә урыны җитәрлек булмаска мөмкин. Без үзебез иң элек 3 фермер берләшеп кооператив оештырдык. Бүген инде безнең 11 әгъзабыз бар. Нәтиҗәдә без бүген үзебез җитештергән продукцияны Чаллы икмәге, Эссен кебек ире сәүдә нокталарына сатабыз. Бу көндә пышка һәм ашан кебек Россия сетләренә белән переговорлар алып барабыз. Һәм аларда да үзебезнең продукцияны сатуга ирешербез дип уйлыйбыз. Хөрмәтле коллегалар, килгән кунаклар, сүземне йомбаклап шуны әйтәсем килә. Бүген Татарстан җитәкчелеге фермерлар эшчәнлеген үстерүгә, шәхси эшмәкәрлекне киңәйтүгә зур ярдәм күрсәтә. Татарстан фермерлар берләшмәсе безнең эшчәнлекне күрсәтү, безнең хукукларыбызны яклау, мәнфәгатьләребезне кайгырту өчен бар көчен куя. Районыбызда да, безнең Мөслим районыбызда да фермерлар эшчәнлегенә, шәхси эшен башлаучыларга аерым ихтибар бирелә. Шуңа күрә дә мин форсаттан файдаланып, барлык җитәкчелеккә
өзебезнең фермер, Татарстан фермерлар исеменнән ихлас рәхмәтләремне җиткерәсем килә. И безне шушында җыеп, шушылай бер-беребезгә аралашырга мөмкинлек биргән өчен бөтен дөнья татар конгрессы оештыручыларына да рәхмәтемне әйтәсем килә. Хөрмәтле читтә яшәүче милләттәшләребез, татар халкы кайда гына яшәмәсен, ул уңган, эшчән булган халык. Киләчәктә дә шундый булып калып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, берләшеп, яңача алымнар, яңа технологиялар кулланып эшлик. Татарстаныбыз сезгә дә һәм безгә дә һәр вакыт терәк булыр. Яңа елда яңа уңышлар, яңа җиңүләр насыйп булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт Ирифанды. Андövе'de bizden Azirki diyen avlumuz var. Karpayski Semişki manda geldiler mi? Var mı manda Karpayski Semişki? Yok mu? Üçüncü tarcanın kütkenler, kaybırlarımızın kuramsın butalı biriler. Allah turunda alaysa kıskaçana uzun aytıp gitem. Bu gayle Tatar avluunda yaşayın. Zor предприятиялары, bütünüsü yeni texnologiya alanın tıpışı zor kulemde kım bağışlarını sertifika edip, şistatıp, motor paketlerine tutup, alar bugünkünde 17 ilgiye satalar üzerinde tanıksılar. Kım bağışını alar elik üzerinde üstereleri, hem bu avlu kişileri her vakitte kazanmak ile Kapşık bilen, kımbağış, sakan bilen, Sovet çırındalı institutun vakitte iste, şunu satıp oturarlar. Hazırın dağlar üzeri kımbağışını üstürmeyler, ağlar seriyonu satıp alalar dağın, şunu bir motor itip, çıkartıp, fasava itip, sertifika itip, kubillerge çıkarırlar. Produksiyalarını alırlar 6 ayda. 6 ay yıl bir gorna 6 ayda bir undırışlı jirler, ekologiyaktan bir şista jirler. Bütün teknolojiler zavodlarında alanın şekilden kaytarılgan Angliya'dan, Türkiye'den, Kıtay'dan bütün lazerli teknolojiler bilen bu avul hem etirge gerek Bismillahlı kişiler alarda 150'ye yakın kişi işleyir. Cuma kınaları da yolkun. Şu an Kore'ye andi avullarımız hem andi gaylelerimiz var. Onlar ali işi sökünün üzerinin produksiyalarını alıp gelirler, satıda bola, kararsız. Hem çıkışlarını da yasarlar. Andi kişilerimiz ne bilip durga tiyişimiz, biz onlarga özümüzün yaptan yerden leşemiz bu mümkünde Kıtayırımkına çıkırga, onların produksiyalarını alıp çıkırga yerden leşemiz. Şu an Kore'ye Allah nasip etsin, gelecekte birbirimize faydalı bulurlar.